Хәерле көн Татарстан, саулармысыз хөрмәтле телевизор караучылар. Бүген 19 октябрь чәршәмбе иртәсендә мин Айзилә Батырханова һәм тапшырыбызның иҗат төркеме һәр барчагызга күтәренке кәеф, уңышлы һәм матур эш көне телибез. Бу көн тарихта нинди вакыйгалар белән истәлекле? Бергәләп барлык. Бүген Россиядә лицейда укучылар көне билгеләп үтелә. Календарь битенә бәйрәм буларак ул 1990 елда кертелә. Әмма бәйрәмнең тарихы күпкә тирәнрәк. Нәкъ менә 1811 елның 19 октябрендә император Александр I фәрманы белән Царскосельский император лицейы ачыла. Анда бөек рус шагыйре Александр Сергеевич Пушкин белем ала. Бәйрәмнең традицияларына килгәндә, гадәттә бу көнне лицейда укучылар бергәләшеп, бәйрәм табынында очрашып, төшке аш белән сыйлана. Тирә-ягыбызда максатчан, үҗәт, үз дигәненә ирешә торган кешеләр бар. Андый кешеләр әлбәттә сокландыра. Татарстанның ат казанган артисты, Керәшен кызы Марина Карпова шундый үз алдына һәр вакыт ирешә торган кызларның берсе. Бүгенге көндә Казан шәһәре филармониясе артисты Марина Карпова 16 яшендә Петербург шәһәренә Мәдәният һәм сәнгать институтына укырга керә. Данлыклы Пятницкий исемендәге хорның солисткасы булып эшли. Ә хәзер ул нурлы, моңлы башкалабызда рус, татар, керәшен җырларын башкарып, тамашачыларны таң калдыра. Хәерле көн Татарстан! Мин Марина Карпова. Бу иртәне сез минем белән каршылыйсыз. Маринага 3 яшь. Инде ул чакта ук ул урынлыкка басып, каршы алыгыз. Сәхнәдә СССРның ат казанган артисты Марина Карпова дип хыялланган. Тумышы белән ул Башкортстан Республикасы Октябрьский шәһәреннән. Кечкенәдән җырга гашык кызны әти-әнисе 5 яшендә рус фольклор ансамбленә бирәләр. Марина 9 класска кадәр химия биология сыйныфында укый. Шуңа да әти-әнисе аның табиб булуын телиләр. Әмма Марина үзе теләгән юлдан китәргә уйлый. Хәзер сәхнә ул минем тормыш. Хәзер инде әнием, әтием дә бик горурланалар минем белән. 9 классны бетереп, мин инде Октябрьский музыкаль колледжга укырга кердем. Һәм инде анда укыганда 1 елга 10-11 классны тәмамладым. Кичке мәктәптә. Һәм инде шул аттестат белән инде барып киттем Питерга. Һәм инде минем өчен инде ул бик зур мөгъҗиза. Анда керүем бик зур конкурс иде. Һәм инде шул конкурсны үтеп, мин бюджетка укырга кердем. 16 яшендә ул мәдәни башкалабыз Петербург шәһәрендә. Анда инде укырга бик җиңел түгел, чөнки барысы да училищене тәмамлап керделәр, ә мин инде бер генә курс укып, но тырышып, тырмашып, губернатор стипендиясына да лаек булдым. Маринаның тормышында тагын бер бәхетле чор Пятницкий исемендәге хорда чыгыш ясау. Ул бу елларны җылы хисләр белән искә ала. Без инде кызлар белән акча эшләргә флайерлар тараттык метро кырында. Һәм инде бик әйбәт таратканык, һәм безгә чакыру билетлар бирделәр зур концертка. Һәм инде анда иң шәп коллективлар чыгыш ясадылар. Ул инде ансамбль Игоря Моисеева, хор имени Пятницкого, ансамбль имени Файзи Гаскарова, ансамбль песни пляски Республики Татарстан. Һәм инде аларны күреп, мин бик хисләндем. Һәм инде хор Пятницкий чыккач, мин инде уйладым, менә шунда мин эшләргә тиеш. Һәм инде шул максатны куеп, алга бардым. Миңа 17 яшь. Бу концерт бетте дә, һәм инде мин күргәнем сәнгать җитәкчесен, һәм инде нишләптер мине шунда күңел чакырды да, мин барып кердем сәхнә артына. Һәм инде шунда басып тора сәнгать җитәкчесе Александра Андреевна Пермякова. Мин инде керәмен дә әйтәм. Беләсезме, мин бәләкәйдән үк сезнең коллективта җырларга хыялланам. Һәм инде ул миңа әйтте, ну таких желающих у нас пол России. Барыбер инде мин инде үз тормышын тиз генә сөйләп алдым да аңа, һәм инде телефонын алдым. Һәм инде хәзер минем яңа хыял Пятницкий исемендәге хор. Билет алдым да, звонить иттем дә, киттем Мәскәүгә. Мәскәүне белмим.
Ленинградский вокзалдан шул инде филармонияга барып кірдім дә инде. 5 сағат мені тыңладылар да, қарадылар да, бейдім дә шумда, шиғырлар да сөйләдім, жырладым да, барсында қарадылар. Сиңа ничә яшь дип сорыйлар, мин әйтәм, миңа 17, хәзер инде бер айдан соң миңа 18 була. Һәм инде алар әйттеләр, ну, ярар инде 18 яшың тулсын, сессияңны жап да кил. Хәзер инде икенче тапыр барамын. Сессияны яптым, 18 яшымны көттім дә, тагын Мәскәүгә киттем. Миңа әйттеләр инде хәзер безнең яңа ел, бик күп мероприятиялар, без әле сине тыңларга вакытыбыз юк. Һәм инде мин тагын киттем. 3нче тапыр бардым да. Икенче кеше может барып та тормас иде. Но минем шундый хыялым, шуңа күрә инде 3нче тапыр бардым да. Миңа әйттеләр, иртәгә безнең Чайковский концерт залында зур концерт. Һәм сиңа сольный запев бирәбез. Җырласаң, калырсың. Җырламасаң, до свидания, надеюсь, мы с тобой никогда не увидимся, дип әйттеләр. Җырладым, калдым. 7 ел анда эшләп, иң бәхетле мизгелләр. Бүтін дөньяны урап, зур сәхнәләрдә, зур артистлар белән катнашып, ул инде минем иң бәхетле мизгелләр, иң бәхетле вакытлар дип уйлыйм. Бүген исә Марина Карпова, Казан шәһәр филармониясе солисты, Татарстанның атказанган артисты. Мин бик бәхетле кеше, чөнки мин инде Питерда да тордым, Мәскәүдә дә тордым, хәзер инде Казанда да торамын. Казан инде ул бик уңайлы шәһәр. Бала белән дә, эшләргә дә, барысын да өлгерәм. Хәзер инде мин Казан шәһәр филармониясында эшлеймен. Монда төрле проектларда катнашамын. Ул инде рус халык җырлар гына түгел инде. Монда зәңгәр шәл спектакле да, Голливудта, Австралияга Сабантуйга да, йолдызлы агентларда барсында да катнашамын, Аллага шөкер. Һәм инде зур приемнарда да чыгыш ясыймын. Мин инде монда үземне таптым дисәм дә була инде. Мин инде һәр вакыт эзләнүдә, хәзер инде 2нче курста магистратурада МГУга укырга кирдем. Анда инде управленцы в культурной политике дигән направление ачылды, һәм инде мин анда укыйм хәзер. Нинди планнар инде? Дөньябыз тыныч булсын, калганы Алла бирсә булыр. Һәм инде тырышлык, сабырлык кирәк. Максатны куеп, алга елмаеп, алга атларга кирәк.
Һәр баршагызга хәерле матур көн теләп тапшыруыбызны дәвам итәбез. Профессияңны яратмасаң, нинди генә уңышка ирешмә, барыбер эшеннән ләззәт алмыйсың. Мин бу өлкәдә бик бәхетле кеше. Җырларга да яратам, укытырга да, һәр эшемне яратып башкарам ди. Юкса гомер буена бер урында эшләмәс идем ди Россиянең атказанган Татарстанның халык артисты Лидия Әхмәтова. Күптән түгел Лидия ханым үзенең матур гомер бәйрәмен билгеләп үтте. Шул уңайдан бүген ул студиябызда кунакта. Лидия ханым, исәнмесез? Хәерле көн. Сезне Татарстан дәүләт телерадиокомпаниясе исеменнән чын күңелдән матур гомер бәйрәмегез белән котлыйбыз. Сезгә исәнлек, саулык, әлбәттә инде иҗади уңышлар теләп калабыз. Бик зур рәхмәт. Лидия ханым, хатын-кыз буларак мин моны сорамыйча кала алмыйм. Менә сез кайчан гына безгә килсәгез дә һәр вакыт берсеннән берсе матур күлмәкләр киеп киләсез. Һәр вакыт шулкадәр көләч йөзле, чибәр. Менә бу кайдан килә бу? Менә моның сыры нәрсәдә икән? Безнең тамашачылар без белән дә бүлешеп китегезче. Бик зурладыгыз, бик зур рәхмәт. Алай дип уйламаган идем инде. Сезгә шулай тоела икән инде, рәхмәт. Бик зур матур сүзләрегезгә. Ул әлбәттә инде минемчә ул тәрбиялек, ул матурлык эштән килә дип уйлыйм. Чөнки безне тәрбиялиләр безнең әниебез, әтиебез, безнең туган ягыбыз, безнең үскән як. Әйтик, мин инде үзем Кайбыш районыннан. Минем әти белән әни укытучылар булдылар. Менә шушы укытучылар гаиләсендә 6нчы бала булып дөньяга килгәнмен инде. Менә шуңа күрә, авылда туганга күрә без инде менә сез әйттегезме? Шулай итеп мөлаем матур күренәбездер дип уйлап калам инде. Лидия ханым, менә иҗатка күчкәнче барыбер сорап бетерим әле. Менә сез үзегезне бәхетле тоясызмы? Менә әлбәттә инде менә бүген без уйласак, менә гомер ничектер үтте бит инде, анда карыйбыз инде. Нинди без нәрсә эшләдек шушы тормышта, нинди яңалыклар китердек, нинди яхшылыклар китердек, нәрсә нинди эз калдырабыз үзебез артыннан. Менә булай әйләнеп карасаң, мин инде бик шат. Мин әйтим, укыдым консерваторияда, анарысын инде кандидатский защитила. Менә шуңа күрә укыттым инде университетта. Хәзер менә анарысын джаз оркестрда солистка булып эшләдем. Хәзер менә шушы джаз оркестрына җитәклим. Аннары шуңа күрә фольклор ансамбле сәламем бар, ул университетта оешкан сәлам ансамбле студентлар арасында. Хәзер дә ул дәвам итә. Яков Емельян мәдәни үзәгендә бик матур итеп җырлыйбыз бүгенге көндә, бик матур итеп яшәп киләбез, иҗат итәбез. Менә шуңа күрә менә шушы әйләм караса, үземне балаларым бар, Алла шөкер, оныкларым бар, Алла шөкер. Тормыш иптәшем шул Рөстәм Әхмәтов. Гомер буе бергә атлыйбыз бер юлдан, бер-беребезне тормышыбызны яратып, хөрмәт итеп бер-беребезне. Менә бүгенге көндә бергә эшлибез Татар дәүләт филармониясында, матур гына иҗат итеп киләбез. Сез бүген безгә бош кул белән килмәгәнсез. Менә бик матур китапларыгыз бар сезнең, Джазлы Казан дип атала ул. Аның авторы нәкъ менә сез. Чөнки сез әле җырлап кына һәм башкаларны өйрәтеп кенә калмыйсыз бит, әле композитор да. Композитор, бәлки ул бик алай бәлки түгелдер, чөнки инде без инде композитор үзебезне зур авызына зур итеп әйтеп булмый, чөнки без инде как үзешчән композитор дип әйтергә мөмкин. Әлбәттә, бу шушы җырлар инде гомер буе ул инде язылды. Менә мин оркестрда да эшләп килгән 91 елны, аннары 87 елларда да менә музыка училищесында укыганда да менә без шушы ноталарны өйрәнә башлагач, менә шушы җырлар языла башлады. Менә шуннан бирле инде менә бүгенге көндә иҗат итәбез. Монда инде безнең романслар, монда безнең халыкчан җырлар, монда безнең джазга багышланган җырлар, баш джазга джаз юнәлешендәге җырлар. Авылымның аяктысы, бигрәк матур көннәре, авылдашлар белән бергә үтсә иде көннәрен. Чишмә суларын сагынам, күңелдән китми һаман. Авылдашлар шат күңелле, чишмә сулары сыман.
şişmeli yol boyları koylarda bulsam da sidemine oylarım ol kayam şişme suya şişmeli yol boyları koylarda bulsam da sidemine Менә бу компакт дисклар, әле алар шушы китапка карыймы, әле булар аерыммы? Бу компакт диск менә мен Татарстан Республикасының филармония джаз оркестрында директор җитәкче булып эшлим. Менә шушы сборникны без чыгардык. Джаз оркестры шушы татар әсәрләрен. Бездә ничек джаз пайда булды безнең республикабызда? Ул бит Шанхай шәһәреннән, Китайдан Олег Лунстром кайтып килгән үзенең оркестрлары белән. Менә монда алар төпләнгәннәр, менә монда алар безнең иҗат итә башлаганнар. Шул оркестр, Олег Лунстром оркестры бүгенге көндә яшәп килә. Менә шуның өчен бик зур рәхмәт әйтәсем килә безнең республика җитәкчеләренә. Шушы оркестр бүгенге көндә менә аларга рәхмәтле, бүгенге көндә үсеп килә. Яңа юнәлешләр алалар. Шулай бик зур фестивальләр үткәрәбез. Анда әйтик, Джазлы Казан дигән, менә Джазлы Казан шулай атадым шушы китабымны. Шуңа Джаз Красотер Фест дигән, анары балалар өчен абонементлар үткәрәбез без. Ана шуңа күрә безнең инде яңа елга спектакль, музыка спектакльләр балалар өчен үткәрелә. Һәм әлбәттә без бөтен дөньядагы джаз җырлый торган музыкантлар, шулай уйный торган музыкантлар белән, бөек музыкантлар белән бергә дуслыкта торабыз, иҗат дуслыкта алар безгә килеп торалар. Менә бүген әйтәсем 19 октябрьдә булачак Пирамидада, анда Лариса Долина, Игорь Бутман, анда Крамер, анда Элин Кринг, анда Олег Акуратов. Шундый зур безнең шәхесләребез белән бергә бер рәттән безнең фестивальдә, шушы концертта безнең оркестрда катнаша бер рәттән алар белән бергә. Бу инде безнең быел 100 ел була безнең джазга. Российский джаз дип атала инде безнең Россиянең джазына 100 ел тулачак быел. Истәлекле дата. Менә шушы юбилейга без инде шушы сборникны чыгардык. Без менә джаз әсәрләрендә безнең татар композиторның әсәрләре чыкты. Тыңлагыз. Әйе, әлбәттә һичшиксез тыңларбыз һәм безнең тамашачыларыбыз да әлеге дискны үзләренә бүләккә алалар. Тик бер шарт, әлбәттә инде бу сездән сорау булырга тиеш. Менә минем шундый соравым. Бөек шәхес джазмен Олег Лунстром кайсы елны Казан шәһәренә үзенең оркестр белән кайткан? Хөрмәтле тамашачылар, әгәр дә сез бу сорауга җавапны беләсез икән, безнең экраннарда күрсәтелгән телефон номерына шалтыратыгыз һәм әлбәттә инде шушы дискны үзегезгә бүләккә алачаксыз. Лидия ханым, тагын бер сорауны бирмичә кала алмыйм. Әлбәттә инде ул сезнең тормыш фәлсәфәгез. Менә шуны да ишетәсебез килә. Менә шушы еллар буе тупланган тәҗрибә әлбәттә инде ул зур сезнең һәм инде менә безнең тамашачыларыбызга нинди теләкләр җиткерер идегез сез? Беренчедән әйтәсем килә, менә үз юлыңны табыр өчен, менә үзеңнең профессияңны дөрес итеп сайлап, шушы юлдан шайкалмыйча туп-туры барырга кирәк һәм тугры булып калырга кирәк үзеңнең профессияңны. Һәм әлбәттә шушы юнәлештә һаман да үз өстеннән эшләргә кирәк. Беренче ул әйтик эшне ярату, тормышны ярату, кешеләрне ярату, үз коллективны ярату, гомумән тормышны ярату. Бик матур сүзләр. Лидия ханым, бик зур рәхмәт. Бүген иртәгезне безнең белән башлаганыгыз өчен әлбәттә инде сезгә алга таба да зурдан-зур уңышлар теләп калабыз. Рәхмәт. Бүгенгә шулар иде. Тапшырубызның иҗат төркеме һәм мин Айзилә Батырханова сезнең белән саубуллашабыз. Исән-имин булыгыз.